إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Жер һәм күкләрне, барча галәмнәрне юктан бар кылып, безләрне үзенең күпме генә санасак та, санап бетерә алмаслык, күпме генә сөйләсәк тә сөйләп бетерә алмаслык, күпме генә шөкер итсәк тә шөкер итеп бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Чыннан да Раббыбыз безне юктан бар кылды. Безләрне шушы җир өстенә урнаштырып, бүтән тирә-юнне безгә, адәмнәргә хезмәткә тапшырды. Аллаһ көн сайын безнең өчен офыктан кояшны күтәрә. Аллаһ безнең өчен аралашу, кәсеп итү, яшәү өчен көнне, ял итү, тынычлану өчен төнне бирә. Аллаһ Тәгалә безнең өчен ерак җирләрдән үзенең болытларын җибәреп, без яшәгән җирләргә, туфракка үзенең шифалы яңгырларын яудырып безгә, без кадерсезләп, таптап йөргән туфрактан Раббым безгә күпме хәләл ризыклар, күпме җиләк, җимеш, байлык, хәзинәләр чыгара. Аллаһ безләргә базарларда да сатылмый торган, күпме генә акчаң, малың булса да сатып алып булмый торган саулык нигъмәте, күрә торган күзләр, ишетә торган кулаклар, аяклы, куллы итте. Һәм иң зур нигъмәт Аллаһ Тәгаләгә инану, аңа ышану, аңа гыйбадәт кылу, аңа иман китерү нигъмәтен Раббым безгә насыйп итте. Җир һәм күкләргә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, олуг нигъмәте булган, безнең өчен, хәтта безне тудырып үстергән әти-әниләребездән дә, әби-бабайларыбыздан да, кычагыбызга алып хузурлана торган бала оныкларыбыздан да сөйеклерәк, кадерлерәк булырга тиеш булган сөйекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһ Тәгаләнең сәламе ва салаваты булсын. Изге Корбан көнне иртә белән матур киемнәрен киеп, чистарынып, пакланып, Аллаһ йортына кунакка килгән газиз кардәшләрем, мөселман һәм безне ишетүче мөслимат туганнарым. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатух. Һәр берегезгә Аллаһның шиксез сәламнәре, аның шиксез рәхмәт һәм бәрәкәтләре булсын. Азиз кардәшләрем, һәр кайсыгызны ихлас күңелемнән әлеге олуг бәйрәм Корбан гаете белән тәбрик итәм. Раббым һәр кайсыгызга ныклы иман, тән һәм жан саулыгы насыйп итсен. Ахыр сулышларыбызга кадәр иман юлыннан, хак кыйблабыздан тайпылмыйча дөнья һәм ахирет бәхетләрен бирсен. Чаласы корбаннарыбыз ихлас күңелдән, хәләл маллардан булсын, чөнки ихлассыз кылынган гамәлнең
Аллаһ каршында һичбер кыйммәте юктыр. Өстемдә булган зур әманәтләрне дә сезгә тапшырасым килә. Шушы бөтен мөселманнарның изге бәйрәме уңаеннан мәхәлләбез мөселманнарын, шәһәр һәм район мөселманнарын тәбрикләүләр килде һәм Аллаһ разый булсын. Татарстан Җумһурияте мөселманнарының Диния нәзарәте рәисе Муфти хәзрәт Камил хәзрәт Самигуллиннан да тәбрикләр килде. Бергәләп аның белән кулга-кул тотынышып эшлибез. Шулай ук якташыбыз, шушыннан депутат булган Разил абый Валиевтан һәр вакыт килеп тора гаит сайын. Шулай ук үзебезнең шәһәрнең нигезен тәшкил иткән зур заводларыбызның җитәкчеләре, Нефтехим булсынмы, Танека җитәкчеләре булсынмы, алардан бөтен мөселманнарга булган тәбрикләрне тапшырам. Һәм әлбәттә шәһәр һәм районыбыз башлыгы Айдар Рәис улы, ул үзе дә монда, аның да котлауларын кабул итеп сезгә җиткерәм. Аллаһ Тәгалә киләчәктә дә безгә шулай бердәм булып, безгә шулай киңәшләшеп, ярдәмләшеп, зур бер гаилә булып шәһәребездә яшәүләрне Раббым насип итсен. Азиз дусларым, бүгенге бәйрәм минбәреннән файдаланып, сезгә Аллаһ Тәгаләнең без кешеләргә булган алук бер нигъмәте турында искә төшереп китәсем килә. Әлеге нигъмәт адәмнәрне Аллаһ Тәгаләнең башка мәхлукларыннан өстен кылды. Шушы нигъмәт белән адәм, кешелек, башка бик күп хайваннар дөньясы булсынмы, кошлар, бөҗәкләр дөньясы булсынмы, без күрми торган җиннәр, фәрештәләр дөньясыннан да адәм баласы шушы нигъмәте белән өстен булды. Аң белем, гыйлем алу, мәгърифәт нигъмәте. Адәм баласында бик күп яхшы сыйфатлар бар. Әмма ләкин, газиз кардәшләрем, әлеге байлык ул башка затларда юк. Бар юмарт кешеләр, ләкин без ул юмартлыкны еш кына хайваннарда да күрәбез. Бар шәфкатьле кешеләр, ләкин шәфкатьлелек хайваннарда, кошларда да, хәтта без аны табигать белеменнән балыкларда да күрәбез. Бар баһадирлык, батырлык бар, батырлык башка затларда да бар. Ләкин гыйлем нигъмәте, азиз кардәшләрем, фақат адәмнәрдә генә. Мәгърифәт белән Аллаһ адәмнәрне зиннәтләде. Риза Фахриддин хәзрәтләре, ул инде моннан 100 ел элек бөтен СССР мөфтие булган, үзебезнең милләттәшебез, милләтебезнең зур галиме, шәхесе, үзенең шәкертлек әдәбе дигән китабын яза 100 ел элек. Һәм шушы шәкертлек әдәбе дигән китабында ул мәктәптә, мәдрәсәдә укучы шәкерт. Безнең шәйендә ул хәзер укучы була, студент дип әйтәбез. Ул нинди булырга тиеш? Ул ничек итеп гыйлем алырга тиеш? Шуның турында бик яхшы китап яза. Һәм шушы китапның беренче битендә ул шушы юлларны укып китәсем китерә. Гыйлем дөньяда һәм ахирәттә үзеңә файдасы яки зарары булачак нәрсәләрне белү димәктер. Гыйлем инсаннарга, ягъни кешеләргә хас булган бер сыйфат. Гыйлемнән башка сыйфатлар, мәсәлән, батырлык, юмартлылык, шәфкать итүчелек кебекләр кайбер вакытта хайваннарда да табыла. Әмма гыйлем һәм мәгърифәт ул кешедә генә була. Раббыбыз Аллаһ фәрештәләренә кеше дигән затны бар итәчәген хәбәр итте. Әле бу дөньяда Адәм белән Хава юк иде, аның бала оныклары юк иделәр. Әмма безгә кадәрдә бу дөньяда башка затлар, башка җан ияләре яшәделәр. Һәм Аллаһ Тәгалә яңа бер зат, яңа бер мәхлукны юктан бар кыласын иң беренче итеп фәрештәләренә хәбәр итте.
Һәм фәрештәләр бу хәбәрне ишеткәч, нишләптер сөенергә ашыкмадылар. Аллаһ Тәгалә бу хакта әйтте Бакара сүрәсенең 30-нчы аятында: "Ва из қала раббука лил малаикати". Менә Раббың фәрештәләрне җыеп, аларга хәбәр бирде: "Инни джаилун фил арди халифа". Мин шушы җир өстендә халифа булдырам, ягъни наместник була русча. Ул минем шушы җирдәге бер вакилем булачак һәм бүтән җир аңа хезмәт итәчәк дип хәбәр бирде. Шуннан соң фәрештәләр әйттеләр: "Калу атаджалу фиха ман юфсиду фиха ва ясфику дима". Я Раббым, син шушы җир өстендә бузыклык кылып, кан түгүче, нахакка кан түгүче кешене юктан бар итәсеңме диделәр. "Ва нахну нусаббиху бихамдика ва нуқаддису лак". Без бит бер гынах кылмыйбыз, фәрештәләр гынах кыла алмыйлар. Без сиңа һәр вакыт дугада, зикр, гыйбадәттә сиңа шөкр итәбез, ягъни без генә җитмибезмени сиңа дип әйттеләр. Шул вакыт Аллаһ Тәгалә әйтте: "Кала инни а'ламу ма ла та'ламун". Мин сез белмәгәнне беләм диде. Ягъни бу кеше турында әгәр дә сез ул затның буякларын белсәгез, ул бузыклык та кылырга мөмкин, чөнки Аллаһ Тәгалә шушы кешенең кырына шайтанны куя, нәфис, хава дигән нәрсәне куя. Фәрештәләр моны белделәр. Һәм фәрештәләр белделәр, бу кешеләр арасында бик күпләр ялгыш юлдан китәчәкләр. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтте: "Әгәр дә сез аның бу ягын белсәгез, мин бу кеше турында сез белмәгәнне беләм" диде. Җәмәгать, кызык, әле кешеләр юк, инде фәрештәләр бу кешедән нәрсә көтәсен белделәр һәм нәрсә диделәр? Алар җир өстендә бузыклык кылачаклар һәм кан түгәчәкләр диделәр. Әлбәттә, җәмәгать, бу сүзләрдә ни кызганыч, хаклык булуын без үзебез дә тормышыбыздан белеп торабыз. Карагыз, бүгенге көндә яңалыкларны ачсаң, кай вакыт чәчләрен үрә тора. Карагыз, Украинада, карагыз, дөнья гарәп илләрендә күпме сугыш, күпме гаепсез кешеләрнең каны кыйла. Ниндидер бер ил үзенең дөнья күләм хуҗа икәнен әйтәсе килеп, күпме кан түгү, күпме хәсрәт тарала. Һәм фәрештәләр моны әле кеше яратылган шук әйтеп куйдылар. Әгәр дә җәмәгать бу сүзләргә карасак, чыннан да фәрештәләр кешедән өстен булып чыгалар. Чөнки фәрештәләр гынах кылмыйлар, фәрештәләр кан кыймыйлар, алар һәр даим изгелектә һәм гыйбадәттә. Әмма Аллаһ кешедә фәрештәләргә бирелмәгән затлы бер сыйфатны булачагын белде. Һәм Аллаһ Тәгалә шушы аятта дәвам итеп әйтә, киләсе аятта: "Ва аллама Адамал асмаа куллаха". Шул вакыт Аллаһ Тәгалә Адәмгә ди бүтән исемнәрне аңлатты ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә Адәмгә гыйлем бирде. Һәм тәфсирдә килә, Аллаһ Тәгалә беренче атабыз Адәмгә җирдә булган һәр бер нәрсәне аңлатты. Һәр бер нәрсәнең исемен әйтте. Аңа иң беренче гыйлем бирде. "Сумма арадахум алал малаика фaqala анбиуни би асма'i хаулай ин кунтум садиқин". Шуннан соң Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә әйтте: "Әгәр дә сез Адәмнән үстен булсагыз, менә хәзер Адәм белгән исемнәрне сез дә санап чыгыгыз. Менә хәзер Адәм белгән гыйлемнәрне сез дә күрсәтегез". Шуннан соң фәрештәләр сүзсез калдылар. Фәрештәләр Адәм белгәнне әйтә алмадылар. Аллаһ Тәгалә: "Әгәр дә үзегезне Адәмнән үстен дип уйласагыз, әйдәгез әле Адәм белгән исемнәрне атап чыгыгыз" диде. Шуннан соң фәрештәләр үзләренең хаталарын таныдылар. Адәмнең үстенлеген күрергә теләмәделәр. Аллаһ Тәгалә күрсәтте. Шуннан соң алар әйттеләр: "Калу субханак". Раббым, син бар кимчелектән паксың. Раббым, синең бер кимчелегең дә юк. Ла илма лана илля ма алламтана. Бездә син биргән гыйлемнән башка гыйлем юк.
Иннака антал алимул хаким, дөреслектә син гыйлем иясе һәм хикмәтледер диде. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә Адәмгә әйтте: ата бөтен мин сиңа өйрәткән исемнәрне диде, һәм Адәм бөтен исемнәрне атап чыкты. Шуннан соң бөтен фәрештәләр Адәмнең өстенлеген күрделәр. Аның өстенлеге, аның мәгърифәте, гыйлеме булды. Һәм шуннан соң Аллаһ Тәгалә бөтен фәрештәләргә Адәмгә баш ияргә, сәҗдә кылырга әмер бирде. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, атабыз Адәм ул камил рәвештә яратылды. Ислам күзлегеннән караганда иң беренче кешеләр ниндидер надан, ниндидер томана булып яратылмадылар. Алар кешелекнең камиллеге, совершенство человечества булдылар. Хәтта беләбез, кем җәннәткә керә, ул кемнең рәвешендә була? Ул Адәм белән Хава кебек булачаклар. Җәннәттә Адәм белән Хава кебек булачаклар. Шуңа күрә җәннәт әһелләре Адәм белән Хава, алар җәмәгать, ниндидер калган, ниндидер томана кешеләр булмады, алар бөек дәрәҗәдәге затлар булдылар. Әгәр дә безне кичкенәдән иң беренче кешеләр, алар маймылдан чыгып, иң элек маймыл кебек бөкре, ниндидер ямсыз кыяфәтле, озын куллы булган дип өйрәтсәләр, белегез, бу Адәм белән Хава турында сүз бармый. Адәм белән Хаваны алай сүрәтләргә ярамый. Әгәр дә археологик табылмалар, без фәнгә каршы килмибез, төрледән төрле кешеләргә рәвешләр биреп, җир өстендә шушындый неандерталецлар яшәгәннәр дип әйтелгән икән, булгандыр. Әмма бу Адәм белән Хава түгел. Чөнки Адәм белән Хава алар чиста, алар саф иделәр. Һәм газиз кардәшләрем, 96 елны мәктәптә гарәп графикасы укытып йөргәндә, дәрестә күпмедер вакыт буш калгач, 5нче сыйныф, 6нчы сыйныф балаларына Адәм белән Хаваны сөйләгән идем. Беләсезме, шул балалар ничек сөенделәр? Маймылдан чыкмаганнарын белгәч. Шул кадәр алар куандылар, хәтта башыма тимер тарак булып төштеләр, чөнки бөтен тарих дәресләрендә укытучыларга торып, нишләп сез безне маймыл дип әйтәсез? Без бит Адәм белән Хавадан, җәннәттән килгән затлар дигәч, инде мине бик күп тапкыр директорга да чакырдылар, ләкин җәмәгать, гаделсезлек була. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә безне, мин сезне Адәм белән Хавадан яраттым. Адәм белән Хава берсеннән берсе матур, чибәр, акыллы, мәгърифәтле шундый затлар булдылар. Хәтта фәрештәләр аларга баш иделәр дип Аллаһ безне сөендерә. Сезнең әтиәниегез шундый ди. Без юк, сез безнең әтиәниебез түгел, безнең әтиәниебез маймыл дип, без алардан баш тарту ул гаделсезлек була. Шуңа күрә, газиз кардәшләрем, мәгърифәт, Аллаһ биргән нигъмәт, һәм Аллаһ Тәгалә безгә әмер бирде. Шул нигъмәтне сакларга, шул нигъмәтне арттыру өстендә эшләргә. Әнә белән бисмиллахыбызны әйтеп, кыя казырга чакырды. Һәм Адәм баласы бишектән алып ләхеткә кадәр, ягъни туганнан алып үлгәнчегә кадәр ул үзенең белемен арттырып яшәргә тиеш. Ул укып яшәргә тиеш. Ул мәгърифәтен камилләштереп, аң белемен арттырып яшәргә тиеш. Безнең мәктәптә 3 мәртәбә кергәндә көн сайын укып китә идек, укырга дип. Әлбәттә, безгә аны Ленин бабайның сүзе дип әйттеләр. Аның инде вакыты шулай булды, заманы шулай булды. Ләкин мәдрәсәгә кирип, Коръән өйрәнә башлагач, бу 3 сүз ул җәмәгать күпкә алдан, инде Коръән ингәндә Җәбраилдән килгән булып чыкты. Чөнки тәүге мәртәбә, беренче мәртәбә Аллаһ Тәгалә Җәбраил фәрештәне Коръән аяты белән сөекле пәйгамбәребезгә җибәргәч, ул нәрсә диде? Җәбраил фәрештә пәйгамбәребезгә укы диде. Пәйгамбәребез әйтте, мин бит укый белмим диде. Шуннан соң Җәбраил икенче мәртәбә укы диде.
Пәйгамбәребез мин укый белмим бит диде. Шуннан соң Җәбраил 3-нче мәртәбә: "Укы, сине юктан бар итүче Раббыңның исеме белән укы" диде. Һәм шуннан соң пәйгамбәребез укып китте. Шуңа күрә бу сүз, җәмәгать, аны инде хәзер плагиат дип әйтәләр. Бу Ленин бабайның сүзе түгел. Бу Аллаһ субханаху ва хак тәгаләнең иң хөрмәтле фәрештәсе Җәбраил иң беренче шушы сүз белән килеп пәйгамбәребезгә укы, укы, укы дип әйтте. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең пәйгамбәрлегенең беренче көненнән башлап соңгы көненә кадәр халыкны гыйлемгә чакырды. Һәр даим кешеләрне гыйлемгә өндәде. Кешеләрнең күңелләрендә уку, белем алуның, әлхамдулилlah, карата мәхәббәт уятырга тырышты. Аларны укырга, язарга өйрәтте. Балаларыгызны укырга, язарга өйрәтегез диде. Бу бит җәмәгать 7-нче, 8-нче гасырлар. Әле безнең бүген исән кайбер әби бабайларыбыз, Аллаһның рәхмәте яусын, алар шундый вакытта яшәделәр, укый яза да белмәделәр. Өйрәтү булмады. Моннан 1400 ел элек, әгәр дә сугыш вакытында мөселманнар әсир алсалар, пленный, пәйгамбәребез шушы пленникларга, әсирләргә шундый шарт куйды: "Кайсыгыз укый яза белә" диде. Булар пленга төшкәннәр. Монда пәйгамбәребездә әгәр дә арадан берәү "Мин укый яза беләм" дисә, пәйгамбәребез әйтте: "Менә сиңа кешеләр берничә мөселманны китертте. Буларга укырга, язарга өйрәтсәң, мин сине җибәрәм" диде. "Кайтып китәсең" диде. Менә шулай итеп әсирләр гыйлем биреп мөселманнарны укыттылар. Укый белмәгәннәр бәдәвиләрне укыттылар. Менә шулай итеп пәйгамбәребез кая гына барса да, базарда бер төркем кешене җыйса, ул гыйлем бирде. Өендә, башка берәүнең өендә мәҗлис булса, гыйлем бирде. Каядыр җыелышка җыеп, хәтта дәүләт күләм эшләрен күтәрәсе булса, ул гыйлемнән башлады. Шуңа күрә сөйкле пәйгамбәребез кешеләрнең мәгърифәтләрен арттырды һәм үзенең бер генә хадисен укып китәсем килә. Шушы хадистә пәйгамбәребез гыйлемнең 5 фазиләтен әйтте. Бер генә хадис бу, аңа күп хадислар укырга була. 5 өстенлеген әйтте. Шуның берсе, сөйкле пәйгамбәребез әйтте: "Кем үзенең бара торган юлында гыйлемгә таянса", төрле кеше төрле нәрсәгә таянырга мөмкин. Кемдер тәкәбберлегенә таяна, кемдер үзенең минлегенә таяна, кирилегенә таяна. Пәйгамбәребез әйтте: "Кем үзенең барган юлында гыйлемгә, хак гыйлемгә таянса, Аллаһ Тәгалә аңа җәннәткә булган юлын җиңеләйтә" ди. Аллаһ Тәгалә аның җәннәткә булган юлын җиңеләйтә. Һәм җәмәгать, гыйлем юлында булган ул адашмас. Гыйлем юлында булган ул җәннәт юлында, һәм ул ут юлында булмас. Гыйлем юлында булган, гыйлемгә таянган дөньяда да бәхетен таба, һәм ахирәттә дә Аллаһның рәхмәтенә ирешә. Икенчесе, сөйкле пәйгамбәребез әйтте: "Аллаһның фәрештәләре гыйлем истәүченең барган юлларына канатларын җәйеп торалар" диде. Әгәр дә бер яшь егет, бер яшь кыз, каялы мин хак гыйлем алыйм әле дип, каядыр мәдрәсәгә чыгып китсә, каядыр дәрескә бара, эштән, каяндыр заводтан нидән арып кайткан, ләкин бүген мәчеттә дәрес юк, мин барыбер барам дип чыгып китсә, пәйгамбәребез әйтте: "Аның юлына ди фәрештәләр канатларын җәйеп торалар" ди. Фәрештәләр Аллаһ кушканны эшлиләр. Димәк, фәрештәләр түбәнчелек белән бу кешенең бөек юлда йөрүен аңлап, канатларын җәяләр. Кай вакыт менә шәһәребездән шәкертләр чыгып китәләр, мәдрәсәләргә белем алырга, кай вакыт насихат сорыйлар. Мин аларга һәр вакыт әйтәм, тырышам әйтергә, чөнки чыннан да бу без аңлап бетерә алмый торган нәрсә. Шәкерт бара мәдрәсәгә, һәм ул аңламый да, аның барган юллары фәрештәләр канат җәйеп торалар, җәмәгать.
Элек күрсәтәләр бит телевизорлардан, киноларда элекеге патша бара, аның алдындан ковёрны җәеп баралар. Менә шуның кебек фәрештәләр гыйлем юлында баскан кешенең юлына фәрештәләр канатларын җәяләр. Һәм аның каршында түбәнчелек күрсәтәләр, аны зурлыйлар. Өченчесе, сөйкле пәйгамбәребез әйтте, гыйлем иясе өчен күктә, җирдә булган яшәүчеләр, хәтта суда булган балыклар да дуа кылырлар ди. Һәм аңа, я Раббым, аның гынахларын кичерсәң иде дип, Аллаһка аның өчен истигъфар кылырлар ди. Машалла, бер кеше гыйлем юлына чыгып китте. Каялы әлифне таяк дип белим әле, Коръан өйрәним әле, дуа кылыйм әле, кешеләргә бер файдалы гыйлем алыйм әле дип чыгып китте. Изге юлда, изге гыйлемдә bütün җир һәм күк әһелләре, ягъни монда сүз бара хайваннар да, бөҗәкләр дә, кошлар да, хәтта җан иясе булмаган агачлар, үлән, юл, болытлар, йолдызлар, кояш, хәтта пәйгамбәребез әйтте, судагы балыклар да аның өчен дуа кыла башларлар ди. Аңа, я Раббым, аның гынахларын кичерсәң иде, кимчелек хаталарын гафу итсәң иде дип дуа кылырлар. Менә ул гыйлем юлы. Кайчан син бүтән тирә-юньнең дуасы астында йөрисең. Дүртенчесе, сөйкле пәйгамбәребез әйтте, галим булган кешенең гади кеше каршындагы өстенлеге тулы айның башка йолдызлар каршында булган өстенлеге кебек диде. Соңгы вакытта бигрәк тә Аллаһ Тәгаләнең көннәре, машалла, җәй кебек төннә белән йолдызлар күренә. Без инде күп вакытта ул йолдызларны күрергә дә, сокланырга да вакытта мөмкинчелек тә, теләк тә таба алмыйбыз. Менә җәмәгать, тулы ай төнне ничек итеп ай күренеп тора һәм аның артында каядыр кичкенә генә булып йолдызлар җемелдәп тора. Менә пәйгамбәребез әйтте, шушы тулы ай үзенең нуры белән, матурлыгы белән ул галим диде. Аның артындагы теге кичкенә генә йолдызлар, алар гади кешеләр диде. Менә шулай итеп пәйгамбәребез галимне айырып, шушылай хөрмәтләде, дәрәҗәсен күрсәтте. Һәм бишенчесе, пәйгамбәребез әйтте, галимнәр пәйгамбәрләрнең варислары диде. Наследники посланников, пророков диде. Азиз кардәшләрем, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте, галим кеше ул иң зур байлыкка ирешә. Әгәр дә берәр кеше дөнья күләм танылган зур байларның, олигархларның яраткан баласы оныгы булып чыкса, яки оныгының оныгы, аны әйтәләр, менә бу наследник принцы диләр, бу наследник фәлән байныкы диләр. Чөнки ул аның байлыгын ала, аның калган йортларын ала. Җәмәгать, пәйгамбәрләрнең варисе, наследниге. Алар калдырган байлыкны ала кем? Галимнәр ала. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте, пәйгамбәрләр үзләреннән соң алтын һәм көмеш калдырмадылар. Юк, бер пәйгамбәрдән дә әллә ни зур байлык калмады, бәлки мирас итеп алар үзләреннән соң гыйлем, мәгърифәт калдырдылар. Һәм кем шушы мираска ирешә, пәйгамбәрләр калдырган шушы байлыктан күпмедер алала, ул бүйек өлешкә, бүйек байлыкка ирешә ди. Шуңа күрә җәмәгать, без менә монда утырган, әгәр теләсәк, пәйгамбәребез калдырган байлыкны бүлешә алабыз. Һәрберебезгә тия, һәрберебезгә җитә. Әгәр дә без ул калдырган динебезне, ул калдырган хадисләрне, ул калдырган безгә Аллаһыдан тапшырып аятларны өйрәнсәк, шушы байлыкны без дә алабыз, иншалла. Һәм җәмәгать, бу гыйлемнең фазиләте булса, әмма гыйлемсезлек җәмәгать ул кешелекнең бәләсе булып тора. Гыйлемсезлек ул ислам өммәтенең дә бәләсе булып тора. Чөнки гыйлемсезлек кешенең күзләрен сукыр итә. Шул сәбәптән кеше акны кара төстә, зулымлыкны гаделсезлек итеп, яманлыкны яхшылык итеп, наданлыкны гыйлем итеп, ялганны хак итеп яки киресенчә күрә башлый. Тормышта була торган күп кенә вакыйгаларга,
Тормышта килеп туган күп кенә проблемаларга адам баласы дөрес бая бирә белмәй, күп нәрсәне дөрес күрмәй, дөрес аңламый. Әгәр кешеләр Аллаһы Тәгалә калдырган шушы гыйлемне өйрәнеп, тормышка үзенең акылы белән генә түгел, үзенең фәлсәфәсе белән генә түгел, үзенең минлеге аша түгел, Аллаһның китабы аша, хак гыйлем аша Коръан күзлегеннән карарга өйрәнсә, тормыш, валлаһи дип әйтәм, күпкә җиңелрәк булыр иде. Атеист булып, динсез булып, җир өстендә яшәү күпкә авыр җәмәгать. Мөселман булып яшәү, Аллаһка инанып яшәү, Аллаһы Тәгаләгә таянып яшәү, ул күпкә җиңел. Хәтта авырлык килгәндә дә, хәтта шул ук атеистик тәрбия алган бүген дөньяви светский ученыйларда китапларында язалар, кайгы килгәч, кем иң җиңел итеп, нык итеп аны кичерә? Дини кешеләр дип әйтәләр. Чөнки дини кешегә җиңелрәк тормышта яшәргә. Шайтан безгә дини кешегә авыррак дип өйрәтсә дә. Һәм җәмәгать, әгәр дә кешеләр Аллаһ Тәгаләнең китабы аша карасалар, чыннан да хак гыйлем белән яшәү җиңелрәк һәм аның аша хәтта калган хаталарны төзәтү генә түгел, ул хаталарны бөтенләй кылмаска да безгә гыйлем ярдәм итә. Кылмаска да машинаң чокырга төшеп китсә, машинаны чыгару җиңел түгел. Әмма ләкин вакытында фарлары янып, ул чокырны күреп калып, яки туктасаң, яки әйләнеп үтсәң күпкә җиңел. Шуның кебек гыйлем ул яктырта синең юлыңны. Кайда чокыр, кайда күвәйт, кайда нинди знак, кайда борылма, безгә тормышыбызда хак гыйлем күрсәтә. Берничә хәтта җәмәгать менә шушы гыйлемсезлек бәласенең берничә тормыштан мисалын китерәсем килә. Кеше сәүдә итә. Аның кибете бар. Аның ниндидер башкалар белән килешүләре бар, ниндидер һөнәре, кәсебе бар, баш эшләгән, тырышлыгы бар. Әмма ләкин ул ялгыш юлдан киткән. Бер кеше икенче берәүне алдап, алдау ул харам. Яки урлап, урлашу ул харам. Яки кемне дә булса рәнҗетеп, аның малын ала. Харам юл белән аныкын ала. Һәм шуңа сөенеп, менә бит мин маллы булдым, менә бит мин байлык таптым дип, шул байлыкны кая алып кайта? Үз өенә алып кайта. Изге ният белән, изге күңел белән, минем гаиләм, хатыным, балаларым яхшы киенсеннәр, яхшы йортта яшәсеннәр, яхшы атта йөрсеннәр, яхшы ятакта булсыннар. Сөенеп өенә алып кайта. Кадерле хатыны яраткан баласы янына. Ләкин ул аңлап та битерми. Кемнедер алдап, кемнәндер урлап, кемнедер рәнҗетеп, харам юл белән кайткан малга шул рәнҗештә ияреп кайта. Шул малга ияреп өйгә хәсрәт кайта. Һәм гаиләгә күпме җәмәгать бәла каза, хәсрәт кайвакыт шушы кайткан харам маллар аша килә. Куаныш булып күренгән нәрсә, бит аңа куанды, хатыны куанды, балалары, ахыр чиктә киенеш булып чыга. Ә менә бу әйберне аңлау өчен хәлал белән харамны аерырга кирәк. Бу әйберләрне аңлар өчен безгә шушы утларыбызны кушып, монда чыкыр, монда борылма дип безгә күрә белергә кирәк. Җәмәгать, хикмәт бит байлык, ризыкны өйгә алып кайту гына түгел. Сөенеш бит безгә менә әле семьямны карыйм әле, яхшы. Бүген әле җәмәгать яхшы иттереп гаиләсен караучы ирләребездә битеп килә. Күп гаиләне хатыннар ашата, хатыннары карый. Ирләр диваннан төшеп китә алмыйлар, үзләренең дәрәҗәләрен югалтып яшиләр. Ләкин җәмәгать семьясын карый арган ирләргә рәхмәт, ләкин ул ирләргә дә хикмәт малны алып кайту гына түгел. Каян кайта бу мал? Бу малның түрі халалмы? Һәм юлы халалмы? Халал ике шарт белән. Ягъни мал харамга әйләнә ике сәбәптән. Беренчесе ул үзе харам. Мәсәлән, Аллаһ Тәгалә тыйды дуңгыз итен, Аллаһ Тәгалә тыйды аракы, хәмерне, наркотикны, башкасын. Ул харам.
Шуңа күрә ул түрі белән харам. Эшләп тапсаң да, бір кешегә әйткәч, эчмәйин дә абый, эчмәйм, мин бит эшләп эчәм ди. Мин бит урлап эчмим ди, мин үземнекен эчәм ди. Ул харам, чөнки аның Аллаһ түрен харам кылды. Икенчесе, харам юлы белән булырга мөмкин. Кайткан юлы белән халал икмәк тә харамга әйләнә, әгәр дә аның юлы харам булса, кеше алдап алынса. Әгәр дә икмәк пешерүче ипиен 100 грамм бу дип 60 грамм гына сата икән, ул харамга әйләнә. Әгәр дә ул 60 грамм икән, син 60 грамм дип яз. Әгәр дә ул аның алдап сата икән, ул харамга әйләнә. Чиста суда харам була, әгәр дә аның юлы алдап, рәнҗетеп һәм башка юл урлап булса. Менә шуңа күрә җәмәгать ир кеше гаиләсен караучы, кайгыртучы, яратучы үзенә шушы сорауны бирергә тиеш, кардәшләрем. Һәм шулай ук җәмәгать гыйлем белән кеше ике яхшы эшнең хәерлерәген сайлый ала. Ике явызлыктан зарары азрак булганын таба. Менә күз алдымда, үз күзем алдымда шундый хәл булды җәмәгать. Бу җиңел әйбер түгел. Бәлки кемнеңдер күңелен төшерер бу. Кемдер әйтер, нәрсә сөйли инде бу дияр, ләкин бу хаклык җәмәгать. Мин аны әйтергә тиеш. Табиблар бит безгә даруны язалар. Ачы шул кадәр дарулар. Без аларга рәхмәт әйтәбез барыбер. Ачы даруны чәчә. Чөнки алар безнең өчен тырышалар. Менә шуңа күрә җәмәгать күз алдымда булган хәл, бер бабай үзенә үзе кул салып, соңыннан инде туганнары җыелгач, мине чакырдылар. Шунда справка кайтып төште медэксперттан. Һәм бабайның анда ничек итеп бу дөньядан киткәненең сәбәбе язылган. Аллы әби, мөселман әби, яшь бер баласыннан моныгыннан мысрый. Укалы ди. Бабагыз ничек үлгән ди? Борчыла. Шундан соң укыды ди. Врач язган, бу дөньядан үз теләге белән киткән, суицид. Бабай үзенә үзе кул салган. Әби шунда Аллага шөкер ди. Мин ди аны башкалар үтергәннәр дип курыккан идем ди. Менә җәмәгать бу гадәти хәл. Ләкин хикмәт нәрсәдә? Әйтәсе килә, ләкин андый вакытта әйтергә ярамый. Әйтеп булмый, ул аңламый. Ә бит җәмәгать бәлки шул вакытта башка берәүнең кулыннан киткән булса. Пәйгамбәрбез әйтте, үзенең җанын, малын, байлыгын, өен, хатынын, баласын саклап, явыз кеше тарафыннан үтерелгән кеше шаһид диде, ул җәннәттә була диде. Ә үз үзенә кул салучы, ул кая китә? Ул җәһәннәмгә китә. Менә шуңа күрә мәгърифәт юк. Без аңламыйбыз. Кая ул хәерле китү, кая ул хәерсез китү. Хәтта шул әйбердә дә бар ул җәмәгать. Хәтта шул үзен, гаиләсен, өен, байлыгын саклап үлгән шаһид, ә үз-үзенә кул салган. Карагыз, бүген күпме яшьләр. Минем бабай әйтә иде, безнең ди улым моның турында уйларга башыбызга да килми иде, чөнки безнең киеребезгә штаныбыз юк иде, ашарыбызга ризыгыбыз юк иде. Без бер качан да уйлый алмадык моның турында. Ә хәзер яшьләр нәрсә? Рәхәткә чыдый алмыйлар. Карагыз, күпме үз-үзләренә кул салучылар. Күпме шушындый дөньяда сугыш юк, афат юк, ризыгы бар. Күпме генә зарлансак та, яратсак та сүгәргә тырышкан кеше эшендә таба, акчасында таба. Риза Фахретдин әйтте бит, ул бездә генә, безнең илдә генә ди, бүтән җирдә юк ди. 100 ел элек әйтте. Иелсәң анда акча бар ди, аяк астыңда ята ди. Риза Фахретдин моны 100 ел элек әйткән, һәм ул дөрес әйткән. Чыннан да. Һәм менә шундый дөньяда бүген яшьләр китеп бара. Җәмәгать Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кем биек җирдән сикереп үзен үзе хәлак итсә, җәһәннәмдә аны гел биек җирдән атырлар ди. Шулай газап тотырлар ди. Кем үзенә үзе агу салып, үзен хәлак итсә, таблеткалар эчәләр, яшьләр күрәбез. Аны ди төрледән төрле агулар эчертеп, җәһәннәмдә бер туктамый газап тотырлар ди. Кем үзенә очлы тимер белән төртеп үзен хәлак итсә, аны ди фәрештәләр очлы тимерләр белән газапларлар ди. Бер туктамый ди. Шуңа күрә җәмәгать, Алла сакласын. Бу әйберне кисәтергә кирәк. Балаларыбызга, оныкларыбызга әйтергә кирәк. Улым, кызым, тормыш җиңел генә бармый.
Тормышта төрле сынаулар була. Еш кына канатлар да бөгелә, канатлар да сына, ләкин сынса да ул төзәлә. Аллаһ Тәгалә бүген авырлыгын бирсә, иртәгә җиңеллеген бир. Әмма менә бу гынах моңа бер кашан да барага ярамый. Элек бабайларыбыз мондый гынах белән дөньядан киткән кешеләрне зияратка да кертмәгәннәр. Зияратка да куймаганнар. Хәзер ярар, мулла килер дә укыр әле, җир өстендә калмаспыз дип кеше карый. Кеше үзен җәһәннәмгә кертә шулай. Шуңа күрә Алла сакласын җәмәгать, бу нәрсәләрне без әйтергә тиеш. Чөнки яшьләребез бигрәк тә без күрәбез шушы афат ишендә яшиләр. Әйе җәмәгать, вафат булгач киләләр, муллалар да җыелышып киләләр, дугалар да кылабыз, ләкин нишләтик соң без аны? Әгәр дә пәйгамбәребез шулай дип әйткән икән. Әйе, Аллаһ кичерүче, гафу ит дип сорыйбыз. Иманы булса, Раббым гафу итсен дибез. Ләкин җәмәгать, кеше үзен утка кертә шушы нәрсә белән. Һәм җәмәгать күпләр гыйлемсезлек сәбәпле тормышта булган әйберләргә дөрес бәя бирмиләр. Узган җомгада авыр булса да, ләкин минбәрдән мин аны сөйләргә уйладым. Һәм кемдер мине аңлагандыр, кемдер юктыр, Мәккәдә егылып төшкән Коран турында, Аллаһның китабы аятләрдән, пәйгамбәребезнең хадисләреннән. Әйе, кызгандык, урыннары җәннәттә булсын. Раббым гаиләләренә сабырлык бирсен. Раббым бүтән андый афатлардан саклый күрсен. Ләкин җәмәгать, үзем шул хәлдән соң бик каты киендем дә. Ул бит инде 70ләп кеше үлү, ул яхшы нәрсә түгел. Шулай бит, ул кемнеңдер сансызлыгы, ваемсызлыгы да булгандыр. Табигать ниенә дә сылтадылар, ләкин җәмәгать, бик каты кайгырдым да, үземнең әле соңгы Рамазанда менә монда бергәләп кыямнарга килгәч, сәҗдәдә сораган дугам килеп төште башка, искә төште. Мин ул сәҗдәдә дугада нәрсә сорадым? Күпләрегез сорагандыр. Раббым иман белән яшәргә насыйп ит. Изгелектә яшәргә насыйп ит. Менә шушы намазлар белән, гыйбадәтләр белән гадел итеп, Раббым шушы гыйбадәттә синең хузурыңа китергә насыйп итсәң, дип күп мөселман дуга кыладыр шулай. Менә шушы сәҗдәләрдә Раббым җанымны алсаң иде. Без үлем сорамыйбыз, ярамы үлем сорарга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, берегез дә үлем сорап дуга кылмасын диде. Ләкин күбебез намаздан соң инде дуга кылабыз, таваффана муслимин. Безләрне мөселман хәлдә җаныбызны алсаң иде без. Әбит кемнеңдер дугасын кабул итте шунда. Кемдер намаз укый иде, кемдер сәҗдә кыла иде, кемдер ихрамын ябып, лаббайк Аллаһумма лаббайк дип әйтергә дә өлгермәде, яки әйтте, Аллаһ Тәгалә фәрештәсен җибәреп алып китте. Менә шуңа күрә җәмәгать, без тормышта булган һәр бер нәрсәне дөрес итеп күрү өчен, аңлау өчен һәм тормышта безгә күп вакытта җиңелрәк булсын өчен без гыйлемле, без мәгърифәтле булырга тиеш. Берничә сүз генә татар телен белмәгән кардәшләребезгә әйтеп китәсем килә. Дорогие братья и дорогие сестры, как имам этой мечети, от чистого сердца поздравляю вас с этим великим для каждого мусульманина днем жертвоприношения. Пусть Всевышний Аллах укрепит наш иман, пусть Аллах очистит наши сердца и простит нам наши прегрешения. Пусть Аллах одарит нас счастьем в обеих мирах. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, просил у Аллаха полезные знания и искал защиты у него от бесполезных знаний. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: получение знания, поиск знаний – это обязанность каждого мусульманина. Не каждого муфтия, имама, руководителя, устаза, учителя. Нет. Еще раз прочитаю хадис. Каждого мусульманина. Каждый мусульманин, который уверовал в Аллаха, который уверовал, что ислам есть истина, он должен искать, требовать знания, он должен читать книги, аяты, хадисы, он должен искать учителей. Где учителя? Где преподают уроки? Он должен быть всегда в поисках знания. И, к сожалению, сегодня умма, не только здесь у нас в России и во всем мире, мусульманская умма иногда просто не знает, мусульмане иногда не знают элементарных канонов своей религии. Будь то в поклонениях, иногда
видишь братьев, которые 20 лет ходят в мечеть, совершают пятикратный намаз, машаллах. Машаллах, когда я еще был, мне было 15 лет, я учился брать тахарат, и этот брат уже, машаллах, был шейхом для нас. Он намаз совершал, и когда я увидел на днях, как этот брат во время совершения намаза делает такие деяния, которые нарушают намаз, портят намаз. Намаз не принимается с этим делом. Для меня это было очень прискорбно, потому что мы совершаем намаз, но зачастую не знаем даже, что нарушает намаз, что обязательно во время намаза. Будь то ураза, будь то хадж, машаллах, сколько паломников направляются в святые места, Мекка, Медина. Аллах открыл для них, машаллах, то, что не открыл, может быть, для их родителей. Наши бабушки, дедушки, они мечтали, даже не мечтали попасть в хадж, а у нас каждый год больше 100 человек только с нашего города уезжают на хадж. Некоторые каждый год ездят на хадж. И иногда видишь во время хаджа, во время совершения вот этих обрядов хаджа, люди совершают такие деяния, которых нигде не прописано, ни в одной книге нет, ни в ханафитском масхабе, ни в другом масхабе. Просто толпа пошла туда, идут за ним. Это неграмотность. Это мы не знаем своей религии. Это очень большая проблема. В семейных делах. Да, машаллах, никах у них есть. Но иногда смотришь, им прочитали никах, никах состоялся, но не выполнены условия никаха. Человек берет чью-то дочь, а разрешение у отца не спрашивает. Отец не знает, что у нее дочку кто-то забрал. Вот представьте себе, ты 20 лет одеваешь ее, растишь, воспитываешь, столько любви, милосердия, столько сил, терпения вкладываешь в нее, и какой-то пришел джигит, забрал твою дочь, а потом еще, когда ему предъявляешь, он говорит: а у нас ханафитский масхаб, когда тебе нужно. Это зулм. Это зулм, это несправедливость. Это не действительно никах. Поэтому нужно бояться Аллаха. Это дела семьи. Во время талака иногда приходят женщины и говорят: а мой муж там каждую на неделю мне талак кричит. А я говорю: сколько уже собралось-то талаков? Ну, 5-6 талаков. Я говорю: и вы вместе живете? 3 талака, все. 3 талака, если сказал, все. Они не имеют права жить вместе. Они разведены и не имеют права обратно соединиться. Это наказание Аллаха. Если мужчина 3 раза сказал талак, пока разведенная женщина, не жена уже его, пока она не выйдет замуж за другого, если что-нибудь не случится, или муж умрет, или они не разведутся, он не имеет права жениться на ней второй. Это наказание Аллаха. Поэтому не надо играть этими словами. Это безграмотность. Это невежество наше, когда мы играем с этим опаснейшим словом, и потом еще доказываем другим, что Аллах же разрешил талак. Поэтому это неграмотность в семейных делах. Поэтому иногда мы приходим в дом Всевышнего Аллаха. Мы приходим в мечеть, мы меняем свой облик, иногда меняем внешность, иногда можем поменять имя. Бисмилля. Никто этому не противоречит. Но когда видишь, человек все, казалось бы, поменял, но почему-то не пытается поменять свой нрав. Почему-то он не пытается поменять свое сердце. Вот это нас печалит. Он радуется, когда видит свои молитвы. Он радуется, когда смотрит в зеркало. Но почему-то не радуется от его набожности, его семья, его родители, его дети. Это очень большая проблема. Многие верующие не понимают целостность ислама. Вот ты в мечети мусульманин, а на рынке ты уже не мусульманин. Такого не бывает. Человек здесь, машаллах, совершает молитву, совершает намаз, а потом идет на рынок и обманывает людей, обвешивает людей. Или испорченные продукты куда-то туда прячет, чтобы не увидел покупатель. Это не ислам. Если ты здесь мусульманин, богобоязненный, тогда бойся Аллаха и там. Ты везде. Иттакилляха хайсума кунт.
Где бы ты ни был, бойся Аллаха. Аллах везде тебя видит. Аллах везде тебя слышит. Аллах везде тебя может поймать и наказать. Поэтому целостность ислама и в мечети, и в семье, и на рынке, и на заводе. Если человек совершает здесь намаз, а потом там в Танеке или где-то вещи ворует, ну это не ислам, это не ислам. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, он был мусульманином и в семье, и среди жен, и среди детей, и на рынке, он был везде мусульманином. Поэтому один человек, ну, иншаллах, я нашел для себя оправдание, он больной человек, пусть Аллах ему шифа даст. Еще сколько лет назад подошел ко мне и говорит: Хазрат, имам, я совершил страшный грех, я не знаю, как мне покаяться Аллаху, дай мне совет, назидание. Я говорю: что за грех ты совершил, брат? И он мне говорит: когда мы поссорились с женой, у нее кровь изо рта попала прямо в Коран. Капля крови изо рта попала в Коран. Я говорю, он говорит: я же такой грех совершил. Коран испачкал. Я говорю: а откуда кровь появилась? Почему она появилась? В чем грех? Когда мужчина бьет жену, особенно в лицо. Лицо это харам. Бить в лицо харам. Это лицо, это Аллах дал такое нам лицо, которое Он защищает. Да? И в чем грех? То, что он испачкал страницу Корана или избивает свою жену? Он больной, брат. Но, к сожалению, и у здоровых семей иногда такое бывает. Поэтому, дорогие братья, я знаю, что очень много среди нас идеальных мужчин, идеальных жен, иншаллах, которые, может быть, не идеальны, но стараются. Очень много наших сестер, матерей, которые радуются, что у них мужья в мечеть ходят, что у них намаз читают, что 3 года уже она ни разу не чувствовала запах спиртного, никотина. Много наших сестер радуются, много наших братьев радуются, что у них жены мусульмане. Но, к сожалению, иногда еще есть у нас больные места, где мы, не понимая целостность ислама, что ты вот здесь мусульманин, ты и дома мусульманин, ты и в спальне мусульманин, ты и в туалете, везде ты мусульманин. Вот и везде ты отвечаешь перед Аллахом. Газиз кардашларым, илгәре заманнардан ислам өммәте, мусульманнар, гыйлемгә тартылганнар. Хатта күп кенә дөньяви гыйлемнәрнең дә башында, фәнни ачышларның артында мусульман галимнәре торган. Әгәр кайбер дин әһелләре, кайбер диннәрнең әһелләре фән белән шөгыльләнүне гаепләп, күпме фән галимнәрен яндырсалар, халак итсәләр, күрәбез, беләбез, җирне түгәрәк дип әйткән Галилейда күпме хәсрәт күрде җәмәгать ислам дине. Ислам дине, әлхамдулилля, бер вакытта да фәнни ачышларга каршы килмәде. Ислам дине фәнни хезмәткә бер кашанда каршы төшмәде, һәр вакыт ярдәм итте. Ислам күп акыл ияләрен хәтта фәнни ачышларга этәргән. Карагыз, ул бит сер түгел, медицина, астрономия. Карагыз, химиядә күпме мусульман галимнәре химиягә нигез салган. Бигрәк тә астрономия. Күп әйткәнемчә, башка диннәр астрономия шайтан гыйлеме дип, мин астрология турында әйтмим, анысы шайтан, мин астрономия турында әйтәм. Аны ислам саклап калган. Аны без хәтта мәктәптә укыдык. Ислам саклап калган астрономия дип. Медицина гыйлемнәренә күпме нигез салган дин кешеләре. Кызганыч, бүген без фән өлкәсендәге беренчелекне инде башкаларга бирдек. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи вассалам, әлхамдулилlah, безләрне һәр вакыт гыйлемгә чакырды. Һәм зур гыйлемнәрне түгел, үзебез көн сайын эшләгән эшләрне дә кай вакыт безнең иранәсебез килми җәмәгать. Мәсәлән, кешедән сорыйсың, ул 10 ел буе, мәсәлән, бер хезмәтне алып бара. Мисал белән өйләр сала. Ләкин син 10 ел буе үй салып йөри. Ләкин син аңа сораулар йөрә башласаң, ул ничек 10 ел элек өйрәнгән, 10 ел эчендә аның бер нинди алга китеше булмаган. Нинди современный материаллар бар. Юк, аның укыйсы килми, аның белем аласы килми. Син ничә ел электр кертеп йөрисең? 15 ел мин электр кертәм инде ди. Бер-ике сорауны бирәсең, үзе дә әйтә алмый. Ни өчен? Чөнки аның укыйсы килми. Аның өйрәнәсе килми. Аның шушы кешеләргә күрсәткән хезмәтен
камилләштерәсе килми. Шуңа күрә җәмәгать бу бәлә. Без укырга тиеш, без белем алырга тиеш. Һәм бигрәк тә хәзер шундый заманы, менә вакытында Аллага шөкер институтны бетереп калдым инде. Шәп булды, дипломым бар ди. Андый заманы түгел ха. Син 5 ел институтыңны бетереп, икенче көннек инде син наданлана башлыйсың, чөнки инде тормыш китте алга. Шуңа күрә хәзер табиблар да гел укып торалар, экономистлар да, бухгалтерлар да. Шуңа күрә без дә динебезне дә, дөньябызны да һәр даим өйрәнеп, һәр даим без аны камилләштереп торырга тиеш. Гыйлем белән милләтебез, гыйлем белән әби бабайларыбыз дан тоткан. Халкыбыз, карагыз, күпме әдәбият нәшр иткән. Йөзләгән мең тираж белән журналлар, газеталар, китаплар таралган. Күпме мәдрәсәләребез булган. Бүген җәмәгать күрәбез, татар матбугаты бетеп бара. Тиражлар кими, кешеләрнең укыйсылары килми. Китапханәчеләр белән сөйләшәсең, китапхана, менә нинди китапхана ясап куйдылар. Тукай китапханасы. Гаҗәеп. Мин әле үзебезнең мәчет матур дип йөри идем, күп җирдә алда. Анда барып килгәч, без инде калыша башладык. Йоклап булмый, безнекен матурларга кирәк. Карагыз, нинди урыннар, нинди мөмкинлекләр. Ләкин күп кешенең укыйсы килми, белем аласы килми. Ул көненә 5 сәгать ВКонтактеда утырырга мөмкин, Фейсбукта сәлам биреп, каядыр кемнеңдер гайбәтен сөйләп. Ләкин кулына китап алып, иншалла, Аллаһ Тәгалә теләсә, без дә 1 октябрьдан, Аллаһ насип итсә, корбаннарны үткәреп, без 1 октябрьдан мәдрәсәләребезнең ишекләрен ачабыз. Кичке укуларыбызны башлыйбыз, кичке курсларыбызны башлыйбыз. Балалар мәдрәсәсе, Коръән мәдрәсәсен башлыйбыз. Шуңа күрә җәмәгать һәрберегезне мин чакырам шушы дәресләргә. Үзәк мәчеттә дә, яңа мәчеттә дә, ничә авылда, авыл мәчетләрендә дәресләр башлана. Вагаз кичәләре. Әлхәмдүлилләһ, бүген нинди генә остазларыбыз юк. Сириядә укыган остазларыбыз да бар. Мәккә, Мәдинәдән кайткан, Асхарны бетереп кайткан остазларыбыз бар. Әлхәмдүлилләһ, шәһәребезгә Аллаһ насип итсә, Коръән хафиз килде. Менә ул балалар белән эшләячәк. Әлхәмдүлилләһ, Диния нәзарәте Төркия җитәкчелегенә чыгып, безгә остаз сорап, безгә менә әлхәмдүлилләһ остазны китерде. Бүген менә Коръән укыды, Рөстәм бәйне китерде. Әлхәмдүлилләһ, ул бездә эшләячәк. Безнең балалар белән эшләячәк. Азаннар әйтә. Менә шуңа күрә бу остазларның, бу коллективның, аларның эшләре булырга тиеш. Алар эшсез түгел, аларның шәкертләре булырга тиеш. Сыйныфларда безнең укучылар булырга тиеш. 60-70 яшьме сиңа, менә 1-нче сыйныфка кулыңа каләм тотып ничек килдең? Кил әйдә. Мәчетләр ачык, килегез, гыйлем алыгыз. Аллаһ Тәгалә ризалыгы өчен гыйлемле булып яшик, надан булып яшәмик. Раббым һәр кайсыбызга хәерле гыйлемнәр бирсен. Хәерсез гыйлемнәрдән саклый күрсен. Раббым һәр кайсыбызга белгәннәребез белән гамәл кылып, Аллаһ Тәгаләнең ризалыгына ирешергә насип итсен. Раббым Аллаһ шәһәребезгә, республикабызга, илебезгә, Раббым Аллаһ хәерле, бәрәкәт, яшәүчеләргә иман бирсен. Раббым Аллаһ безгә хәерле генә кызларны узатып, хәерле бәла казасыз кышлар бирсен. Раббым Аллаһ безгә, Раббым бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезне ихтирам итеп, килешеп, ярдәмләшеп, шатлык килсә бер-беребез өчен сөенешеп, авырлык килсә кайгырышып, Раббым безгә бер гаилә булып яшәргә насиплардан кылсын. Шушы гаетләрне, шушы бәйрәмнәрне үткәрүдә ярдәм итүче һәр даим ул шәһәр җитәкчелеге булсынмы, ул безнең оешмалар булсынмы, менә шушы хәтта корбанлыкларны алып килүче 900 сарык килергә тиеш дип сөйләштек, менә күпме килгәндер. Алардан да Аллаһ Тәгалә разый булсын, чөнки булды сарык булмаган көндәр, минем кабинетка кирип кая сарыкларың дип сораган еллар булды. Әлхәмдүлилләһ, менә бәйрәмнәребез иншалла мубарак булсын. Шул безнең монда эштә утыручылар күрәләр, ләкин тышта торучылар күреп бетермиләр. Анда безнең зур телевизорыбыз. Аларның бөтенесен сатып ала башласаң, аның бер тәүлеге ничә мең тора, ничә дистә мең тора. Аллаһка шөкер, ничә ел менә үзебезнең шәһәр егетләре бушлай бер тиенсез безгә шушыларны биреп торалар. Күпме чистарту эшләре, апаларыбыз сәүдә эшләрендә катнашалар. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә бөтен мөселман, мөслимә кардәшләребездән разый булып, киләчәктә дә шушылай зурлап, матур итеп бәйрәмнәребезне үткәрергә насип итсен. Шаласы корбаннарыбызны кабул итсен. Хәзер намаз укыйбыз. Намаз 2 рәкъәгать була, гади намаз кебек, ләкин аның 2 аермасы бар. Беренчесе, мин Аллаһу акбар дип тәкбир әйтеп тыштан кулны баглыйбыз, бөтенебез тәкбир әйтеп, сәнә дугасы укылганнан соң Фатиха сүрәсе кычкырып укыла, аның алдыннан без 3 мәртәбә мин тавыш белән сез иштән Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип Аллаһка тәкбир әйтәбез.
Бу беренче айырмасы, икенче айырма, икенче ракагатта мин сүрәне укып бетергәч имам буларак Аллаһу акбар дигәч тәкбиргә төшмәгез, әле 3 мәртәбә Аллаһу акбар, Аллаһу акбар, Аллаһу акбар дип тәкбир әйтелә һәм аннарысын гына рукуга төшелә. Менә шушы безнең 2 рикагат намаз укылганнан соң, сәламнан соң курбаннарны чалу мөмкин була. Аннарысын безнең кыска гына хутба һәм дуга кылып таралышабыз. Иншалла инде бәйрәмнәребез мубарак булсын, туганнарыбызны, кардәшләребезне иншалла сәламнар тапшырып бәйрәм белән котлыйк җәмәгать. Аллаһ разый булсын.